Гомер тантаналары. Алар кеше гомерен бизәүче чәчкәләр сыман. Сирәк кенә атып, матур ям, хуш ис һәм онытылмаслык вакыйгалар белән китәләр. Тормыш тәгәрмәче тәгәрәп, яңа Терешка авылында гомер кичерүче мөхтәрәм якташыбыз Шәүкәт Абдрәшит улы Фатхуллин 70 яшьлек юбилеена ирешкән. Бүген барча якыннары да җыелып, махсус аңа дип юбилей иртәсе хәзерләгәннәр. Шулай булгач, хөрмәтле юбиляр, уңайрак утырыгыз. Сезгә дигән котлау хатларын барлый башлыйбыз. Беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәшегез Сурия Шабановна, кызыгыз Гөлия, оныкларыгыз Эльвир һәм Тимур, улыгыз Рамил, киленегез Әлфия, оныкларыгыз Алина һәм Диляра, кодагыегыз һәм барча туганнарыгыз да котлыйлар. Олы Нагаткина, Самара, Казан, Иске Кулатка, Ульяновск, Санкт-Петербург, Сызрань шәһәрләреннән килгән теләкләрне укып китәм. 70 яшь. Нинди соң бу ир-ат өчен вакыт дип сорыйсың? Бик матуры, кадерлем. Хәзер инде гомер буе тырышып эшләгән тормышыңның җимешләрен татыр вакытың җитте. Безнең сөеклебез гаиләдә 5 бала арасыннан иң өлкәне булып туган. Шуңамыни, ул иң җаваплысы, иң тырышы, тыйнагы, гомумән үрнәккә куярлыгы булган. Әти-әнисенең газиз беренче баласы буларак, ул артык назланып үсмәгән. Киресенчә, бар эшкә дә өйрәнеп, бик тиз ул астына кереп, аларның беренче ярдәмчесе була. Үзеннән соң туган кардәшләренә дә терәк, ышаныч, саклаучы һәм яклаучыга әверелә. Башлап мәктәп, аннары илебез алдында булган хәрби бурычын ерак Германия илендә танкистлар гаскәрендә үтәп кайта. Гомере буе үзенең туган авылыннан ерак китмичә, колхозда инженер, электрик булып эшли. Намуслы килеш хезмәте өчен аны барысы да нык хөрмәт иттеләр. Шул җирдән ук ул лаеклы ялга да чыкты. Аллага шөкер, олыгайган көнендә ул Аллаһ Тәгалә кушкан туры юлдан атлап, динебезне куәтләүче авыл картына әйләнде. Мәчеткә йөреп, җомаларны калдырмыйча, күпләргә үрнәк булып тора. Кадерлем, без синең белән инде 46 ел бергә тормыш сукмагыннан атлыйбыз. Бу үзе бер олы гомер. Шул вакыт эчендә тормышның әчесен дә, тешесен дә бергә татыдык. Күп сынаулар төште безнең башка, ләкин бернинди язмыш җиле дә безне аяктан йыгып аера алмады. Мәхәббәтебезнең көчле булуын бүген инде яшь кына кунакка кайткан оныкларыбыз дәлилли. Күрәсеңме, без үз бәхетебезне никадәр үзебез җиңеп алдык. Мин гомер буе синең артыңда ышанычлы килеш яшәдем. Рәхмәт сиңа, җаным, барысы өчен дә. Үзе килгән бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет, кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган. Бүгенебез бигрәк кадерле. Шәүкәтем белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсәк иде гомерне. Бүген аның матур юбилее. 70 яшен менә тутыра. Ул бит ирем, дустым, якыным да түр башында әнә утыра. Олы йөрәкле син. Синең белән кавыштырды безне язмышлар. Дар сукмактан читкә тайпылмыйча җитәкләшеп барсын тормышлар. Син булганда бер хәзинә кебек, ышанычлы тоям үзеңне. Адымым да матуррак кебек, урыкмыйча әйтәм сүземне. Син ир кеше, улың, кызыңа да үрнәк булып яшә гомергә. Насыйп булсын безгә оныкларның балаларын әле күрергә. Син булганда безнең өебезгә кояш кергән кебек. И рәхәт, синең белән очраштырган өчен язмышыма Шәүкәт, мең рәхмәт. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәрчак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр сиңа бүген әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә.
шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине диебез. Бер кайчанда картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Хөрмәтле Шәүкәт Абдрәшитович, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз сезне юбилейлы туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләгендә тыңларга чакыралар. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Күршергә насыйп булсын. Тапшыруны дәвам итәбез. Шәүкәт Абдрәшит улы Фатхуллин хөрмәтенә энесе Ринат, тормыш иптәше Фәридә, сеңлесе Нурия, тормыш иптәше Вилдан, сеңлесе Сурия, тормыш иптәше Рафик, Румия һәм барча туганнары да бала оныклары белән бергә матур теләкләрен ирештерәләр. Яңа Терешка, Казан, Ульяновск, Болгар, Саратов шәһәрләреннән килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми укып китәм. Бер туган абый-сеңелләр дөнья куып яшиләр. Кай вакытта бик күпләре кадерләрен белмиләр. Шөкер Алла, әти-әни безгә тәрбия биргән. Бу абыең, бу сеңелең диеп бик нык сеңдергән. Шуңадырла, йөрәк түрен сез аласыз, якыннар. Бүген менә котларга дип кордык матур табыннар.
кадерле без, гомерләрең узсын матур җырлардай, бәхетле бул, матур яшә, бар кеше сокланырдай. Шундай матур шигъри юллар белән башлаганнар якыннарыгыз үз язмаларын. Без ишле гаиләдә барыбыз да бик тату туганнар булып үстек. Абыебыз безнең арабызда иң сабыр, иң тыйнак бала булган. Без балачагыбызны артык җиңел иде дип тә әйтә алмыйбыз, ләкин зарланырга да әлбәттә урынсыз ярамас. Бер кисәк ипине 5кә бүлеп ашасак та без барыбер үзебезне бәхетлеләрдән саныйбыз. Чөнки әнкәебез безнең арабызда туганлык хисләрен нык тәрбияләгән. Син бит абыебыз, әтиебез урынына калган иң якын һәм иң кадерле кешебез. Гомеребез барышында син безгә үрнәк өлгесе булдың. Һәр җитди адым ясаганда башлап синең киңәшеңне тыңлый идек, һәм бүген дә таң калабыз. Синең бер кайчан ялгышкан чагың булмады. Никадәр синдә дөньяви тәҗрибә, акыллылык булган. Якыныбыз безнең. Гомерләрне кемгә күпме шикләгәнен тик бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Шуңа күрә хәзер инде бу матур вакытыбызда шушылай Аллага шөкер кылып, тыйганнарыннан тыелып, туры юл белән барып, бергәләп матур гомер итик. Бел, кайда гына булмыйк, без дә, безнең гаиләләр дә сине нык хөрмәт итеп, яратып, сагынып яшибез. Рөхсәт ит бүген шундый олы юбилеең белән котлап, тыныч, саулыклы, иманлы, гыйбадәтле, җиңгәбез Сүрия белән тигез гомер теләргә. Балалыкларыгызның рәхәтен тыеп, матур гомер итегез. Абыебызга бүген 70 яшь. Бу бик олы туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп, теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык, калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур картлыгың килде. Бел, кадерлебез, сине бит без нык яратып хөрмәт итәбез. Бүген менә бәйрәмеңә чакырмыйча килеп җитәбез. Әгәр сагыш баса калса, абый, шалтырат киләбез. Бүген бәйрәмең бизәргә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Шәвкәт Абдрәшитович, юбилей хөрмәтенә якыннарыгыз махсус сезгә дип Яруллиннар башкаруындагы туганнар дип аталган җырны яңгыратырга соралдылар. Без үтенечләрен кире какмыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Яшәп булмый ялгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түрләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri tirilir, бар şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğanın tuğan üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Küngüllərinin türlərindən çığa bit ol şul dilək. Birge bize bit köşlü, iğne kuyvanda. Matur uyları bilen yaşa, küngül
Фатхуллин Шәүкәт Абдрәшит улын 70 яшьлек олы тантанасы белән ихластан якын күршеләре, Файзуллиннар гаиләсе, Наил һәм Розалия балалары белән, Роза Шикуровна Фатхуллина бала аныклары белән котлыйлар. Күршеләрсез бу дөньяда яшәүләре кыен диләр. Хак сүзләр икәнен без дә дәлиллибез. Безнең кадерле күршеләребез Шәүкәт абый һәм Сурия апа Фатхуллиннар гаиләсе күршеләр хисләрен нык хөрмәтләп, кадерләп яшәүче якыннарыбыз. Бүген менә гаилә башлыгына 70 яшь тула. Гомерләр шул ул бер урында басып тора торган мәлләр түгел. Бүген үткәнне дә кире кайтарып алып булмый. Ялгыш кына сәгать туктаса да барыбер вакыт алга чаба. Көнне төннәр алмаштырып, сизмисендә шундый матур юбилейлар җитә. Тик бу матур гаилә уфтанмый гомер узуга. Чөнки әйләнеп артларына карарлык аларның матур еллары узган. Алда Алла бирсә, тагын да матурырак, тынычрак, ләззәтлерәк мизгелләр көтә аларның. Бу күршеләребез безнең кайчан гына кермә, һәр вакыт шатланып сине каршы алалар. Сурия апаның табыны корган, Шәүкәт абыйның сөйләшер өчен сүзе табыла. Икәү алар шундый матур пар ки, күзләр генә тимәсен. Шушы аккошлар мәхәббәтендә гомер итәргә бергәләп тигез генә насыйп булсын үзегезгә. Ни телик сезгә юбилейда? Барысы да бар шикелле тоела. Тик шулай да саулык ул һәр вакыт кирәк. Шуңа күрә әлеге затны мулдан телибез. Бәхетегез балаларыгызга тоташсын. Оныкларыгыз үз казанышлары белән сезне гел шатландырсын. Тормышта ни генә булмасын, белегез, һәр чак ярдәмгә ашыгырлык, шатлыклар бүлешерлек без күршеләр бар. Кытларга килдек икесен, бер уртак бәйрәмнәре. Алып килдек аларга дип теләкләр бәйләмнәре. Ниләр салдык эшләренә? Әлбәттә бәхет, саулык, бер кайчанда күз яшьләрен сөртмәсен дидек яулык. Шатлыклар күмсен бүген дә, алдагы көннәрдә дә. Сездә көчле мәхәббәт юк, күргән юк кемнәрдә дә. Кытлы булсын туган көннәр, әйдә кытлап китиек. Матур картлык көннәренә я бер Аллам җитиек. Хөрмәтле Шәүкәт Абдрәшитович, күршеләрегез теләгенә берни дә өстисе дә калмады. Без үз чиратыбыздан бүләккә дип сезгә бары җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Яшьлегем ачып ине ишеген, утырыпмы салларга, киттеле койларга. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кышлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Саллар суда Kışlar kebek, kireylenip kayıtmaz. Kış bitmişe su donmaz, sallar toplalıp durmaz. Jigil yarapa uzatır, bir hükümler yuvatır. Sallar suda sayrar kışlar kebek, kireylenip kaytmaz. Sallar suda batmaz, yaşek anıtılmaz. Sayrar kışlar kebek, kireylenip kaytmaz. Yarlarga, baraymaktan sularga, яшьлегендә ни булды, саллар белән югалды. Саллар суда батмас,
яшьлек